Бүтә ишеткән халыкка мин оран халлам, бүтә йиткән тыла улым балам, нактарды саям тәһирәт кылам, изге күңел менән Коръән алам. Я Аллам, кабул ит дугаларыбыз, әдәмдәр бит һинең кылган ян ияһе, тик бергә өйрәнәһе. Акыртара куймагыз, аммагыз да тумагыз, асуланып кырмагыз, кызга курды хурмагыз. Ла илаха иллаллах, Мухаммад Расулуллах, Аузу биллахи мина шайтани раджим, Бисмиллахи рахмани рахим. Карасындар бер мен үтеп китердер, давылдар тутар, ялкындар хунердер, укындар ябылыр, күкеге асылыр, кунаклылар югалыр. Кәрәкмен кәрәкин кәрәктер ул йөрәгенә тәңремә рәхәтерәк булалар. Барит бирде Аллам, барит Коръән халам, барит Аллам, барит буга кылам, барит бирде Аллам, барит Коръән халам, барит Коръән Аллам, барит буга кылам. Макта барса галәмдә тәрбия кылыусы, дөньяларда ахирәттә рәхмәт кылыусы, һәм кыямәт көнен хуҗаһы булыусы Аллаһы Тәгаләгә хастыр. Эй Раббыбыз, без һиңә генә гыйбадәт кылабыз, һәм һинең генә ярдәмеңдә һорайбыз. Безне туры юлдан алып бар, үҙең ниғмәт күрһәткәндәрҙең юлынан, асылға тарыгандар һәм аҙашҡандар юлынан. Амин я Раббым, дуғамды ҡабул ҡыл. Барит бирде Аллам, барит Коръән халам, барит Аллам, барит буга кылам, барит бирде Аллам, барит Коръән халам, барит Аллам, барит буга кылам. Аъуҙу биллаһи минаш шайтанир раджим, Бисмиллахи рахмани рахим, Әлхәмдүлиллаһи раббил ғаламин, рахмани рахим, малики яумиддин, Ияка нағбуду ва ияка настағин, иhdina сиратал мустақим, сиратал лазина ан'амта ғалайһим, ғайрил мағдуби ғалайһим ва ля залин. Амин.